Онда ой һәм йолдызлар. Мин беләм, без галәмгә очачакбыз. Төн, төшләр. Бәлки без берәрсенең төшенә эләгербез. Галәмгә шу турында күптәннән хыяллана идем. Әйдә минем белән космонавт. Вакытны сузмыйк. Кара, энҗе бөртекләре тоныкланып калганнар. Барам инде. Нәрсә сиңгел команда бирәсең? Улга тотып үлчәп булмый аны. Таулар күчерә ул нык булса. Ул тагында ныгый, зәгыйфлекне сөйми, шатлык яки бәлә килә калса. Энҗе бөртеге нурлар сибеп балкыр, бу сорауга җавап табылса. Яшел туманга уралган төшләр, тирә-юнеңә кара ниләр бар. Шунга ашмаслык хәлләр анда, тирәләр кире кайтмаслар. Татлы төшкә уралган төн, алларга ярдәм кирәк. Безне шулай тирән йоклаткач, юха белән дию эчә төш. Бигрәк куркыныч урын бу. Каралы, куклар эчендә кешеләр. Абау, нәрсә булган аларга? Тереме соң алар? Бу кем? Кара әле, яңалары. Көндезге ашка шәп булачак. Балакайлар, килегез монда. Без сезне рәнҗетмәбез. Булса да, бик аз гына. Әйдә, Берәүнең дә бездән качып кутыла алганы юк әле. Бигрәк тә безнең йоклата торган куклардан. Зөләйха, әйдә тизрәк. Моннан да тизрәк буламы инде? Нәрсә бу? Таныш йокы сезгә, балалар. Бигрәк тәмле күренә бу балалар. Йокылары да бик татлыдыр аларның. Хәзер беләбез аны. Каралы, кара! Юк, кирәк түгел. Бу бик куркыныч әкият. Онда чынлап та үләргә мөмкиннәр. Ай! Кеше төшендә маҗаралар күрсә, аның йокысы бик татлы була. Икесе дә күрерлек итеп, бер үк төр җибәрик. Аждаһа белән. Син яратканы белән. Рома кайда икән? Нишләп элемтәгә чыкмый ул? Мин кушылган эшне башкарырга аждаханы җиңәргә тиеш. Тик аларның кайсысы белән? Аха! Монысы түгел. Монысы да түгел. Монысы да түгел. Менә, монысы булырга охшаган. Нәкъ үзе. Хәзер уятам мин аны. Минем тешем теш түгел. Уян аждаһа бүген. Куып җитә алсаң. Тот әйдә. Әйдә, куып тот. Бирегә аждаһа, минем янга.
Тағын азғына. Оба сигіремеді шығадам. Кім қашырға үлгірмеді, өзен өкіресін. Зüleyxa tuzaq. Зüleyxa tuzaq. Nihayet. Qoş şitlikdə. Зüleyxa, şunday şəp buldu bu. Biz eng ussal ajdahani tattaq. Roma, sen eng usta ovchi ekansan. Biz ikimiz bir komanda. Tatlı yaka. Digalar nishlabdir bek baxtli ko'rinalar. Ortiq tatlı kelib шыға. Соңайда айырыйық аларны. Бірер көңілсіз нәрсеге сихірлейді. Bir oyun бар анысы. Әфсін, тіпсін, bu iki dost unutsan bir-birsin. Нәрсе болды bu? Қойда мен. Зüleyxa қойда? Зüleyxa! Roma! Зüleyxa! Зüleyxa мен мұнда! Нәрсе bu? Ненде қалсың bu? Тулы бір шәһәр. Қоян келіп шықтысың bu? Ого, нинди костюм. Бейік сұлтан, біздің бүләкләрні қабыл етіп ал. Біз сені бек ұзақ күттік. Қайда мен? Миңа мұннан нешік шығарға? Рома! Рома! Зинхар үшін жауап бер. Нәрсе bu? Болмас. Нигіне yok мұнда? Бұлар бет жоғалған патшаларының артефактлары. Бейік сұлтанның хазинесі. Бұлар бет бұл ғасырның ең зор табылдығы. Біздің яқтағы ең тәмлі ризығы бейік сұлтан. Амур яғы жілік жемішлер. Татлы шербет. Әлігіне әзірленген рәхан локумнан ауыз етіңіз. Біттім. Мен бұларына білізім ашабырты алмым. Зüleyxa қоясың. Зüleyxa! Нәрсеге керек ол сен бейік сұлтан. Сенің яныңда біз бар. Бүтін нәрсе сенікі. Сенға Зüleyxa керек ме? Yok керек. Зüleyxa! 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 Рома? Зüleyxa! Рома! Қойда сен? Кері біткен малай, қатты түшінің дәмін жібәрі. Yok indi, ұшырашу тәтемәс оларға. Зüleyxa, мен сені таптым. Рома, менім нәрсе көргенімді білсең. Сақ бол, Зüleyxa! Йықылма! Не болды? Рома, мен сені көрмейм. Зüleyxa, сен исан сауңма? Мені іштәсің ме? Қағар сұққан дивар. Ненде биек. Мұндан нешік шығарғасың? Шушында қоларбыз мекенні. Шығу yolu бұларға тиеш. Вақыт жетті, вақыт жетті. Юртиясы! Бізге ошығырға керек. Олайса сіз ғұмыр бойы йықлы яшақсыз. Әйдәл Роман, шиіп жібер мені. Зüleyxa! Ай, Зüleyxa, ябыш миңа. Юртиясы, нешік уақытлы келдің сен?
Зөлейха, ябыш миңа. Бир кулыңны. Буем жетмей. Картлаш. Алар тишеп чыгалар, катырак тот. Үзеңне бел. Барысына да син гаепле. Юк, син гаепле. Юк, син. Кулга тотып үлчәп булмыяны, таулар күчерә улынык булса. Зөлейха, миңа калса, бу дуслык. энҗе бертеге. Төшләр бетте, әкият исән калды. Тик дусларның эше күп әле. Хәүф-хәтәр гел сагалап тора. Вакыт кадерен онытмый кыямәт. Булды. Өлгердем. Тагын бер энҗе бертеге нурланды. Син минем героем.